Бүгінгі шығарылышыны Түркияден башлайбыз. Мен сізні Түркия Жумһуриятының көньяк-көнбатышында урнашкан Измир шәһәренә алып барырга телим. Измир халык саны ягыннан караганда бу илнең 3нче иң зур шәһәре. Аны шулай ук Төркиянең иң дөньяви каласы дип тә йөртәләр. Чөнки бирдә яшәүче кешеләр илнең башка шәһәрләре белән чагыштырганда әллә ни дини түгел. Измирда 3 миллионга якын кеше гомер итә. Араларында татарлар да бар. Кешеләр берсен-берсе бүлә-бүлә төрле яктан ниһаять килеп җиттек. Менә нинди икән ул Истанбул. Хәлифә җирендә рәхәт тормыш кырып җибәрербез Алла боерса дип шатлыкларын белдергә ашыктылар. Ә хатыннар язмыш вәгъдә иткән бу зур шатлык алдында ничектер каушап калгандай, бер сүз әйтмичә балаларын кочаклап, ирләренә сыйна төштеләр. Без инде хәзер Истанбулда түгел, Измир шәһәрендә һәм биредә дә кайчандыр Русия империясыннан Төркия Җумһуриятына күченеп килгән кешеләрнең оныклары, безнең милләттәшләр гомер итә. Бу илгә мөхаҗир булып килгән милләттәшләренең оныклары хәзер инде Төркия Җумһуриятының тулы хокуклы әгъзалары. Татарларны төрек җәмгыятенең теләсә кайсы өлкәсендә очратырга мөмкин. Менә илнең көньяк-көнбатышында урнашкан Измир каласында да 150ләп кан кардәшебез яши. Измир туризм үзәге. Русиядән килүчеләрне бу якларда сирәк очратырга мөмкин. Күбрәк Европа, Америкадан килеп ял итәләр. Измирның урамнары һәм тыкрыклары буенча йөри-йөри, менә шундый кызыклы гына бер кибеткә тап булабыз. Измирның нәкъ үзәгендә татар кибете бар. Киттек. Шәһәрнең үзәк базарында менә шундый татар утравына тап булабыз. Килеп керүгә сатып алучыларны татар җыры каршы ала. Кибетнең хуҗасы Бәгъзәт әфәнде Акташ милли көйләрне көн узын яңгырата. Акташлар көмеш белән сәүдә итә. Бу кыйммәтле металлдан эшләнгән алкалар, муенсалар чит илдән килгән туристлар арасында бик популяр. Бактың исә, көмеш дөньясына кирип китүе дә очраклы булмаган икән. Мен кечкенә вакыттан ук шулай Eskişehir'дә мәктәптә укыган вакытларда безнең абилар һәм безнең милләттәшләр инде күбрәк шул алтынчылар базарында анда көмеш белән шөгыльләнәләр ясыйлар, алтын белән шөгыльләнәләр ясап инде зәрфәнчелек ясыйлар. Ул эшне шул мәмләкәт дивәтебез Казандан андан алып килгәннәр. Бәгъзәт әфәнде үзе Төркиянең Османия авылыннан, ә нәсел җипләре Татарстанның Әлмәт якларына барып тоташа. 1991 елда ул гаиләсе белән бергә Анталиягә күченә, анда кибет ачалар. Советлар Союзы таркалганнан соң Төркиягә ялга татарлар да йөри башлый. Урта диңгез буендагы көмеш кибетендә татар җырларын ишеткәч, күпләре шаккатып кала билгеле. Ә инде кибет хуҗасының "Исәнмесез" дип сәламләвен ишеткәч, бөтенләй аптырап кала торган булалар. Шундый бәйт булды безгә, бик күп татар кешесе белән очраштык, бик күңелле булды һәм безнең тормышыбыз шушы 10 ел буенча. Һәм балаларыбыз әнә шунда үскәндә этим шул аралашу нәтиҗәсе мәҗбүр татар телен өйрәнделәр. Без өйрәтергә дип тырышмасак та, балалар үзләренә шунда килеп китүчеләр күп булган өчен алар белән мәҗбүр татар телен сөйләштеләр, өйрәнделәр. Tatar kürüne kızlarından, seçlerinden, bitinden. Biz Tatar kişisi indi. Bizim Kazan'da gül şulay. Bizim avulda da şulay. Sarı seçli, zengar kızdı. Oruslar başkaça bula. Nişigirek? Aların bitleri kızıl bula. Ha, bitleri. Бәгъзәт абыйның төпчек улы Баһадир да әтисе белән бергә кибеттә эшли. Баһадир белеме буенча химик. 2 тапкыр Казанда булган. Иң зур хыялы хатынлыкка татар кызын алу. Ә Төркиядә бу зур проблема. Акташлар кибетендә без бик кызыклы басмага тап булдык. 1970 елларда Төркиядә Казан дигән журнал нәшер ителгән. Басманың барлыгы 22 саны дөнья күргән. Бу журналны Әхмәт Вәли Мәңгәр гаиләсе чыгарган. Мәңгәрләр Төркиянең иң бай гаиләләренең берсе. 1950 еллардан бирле Mercedes автомобильләре белән сәүдә итәләр.
Ул елларда татар матбугаты әлбәттә инде Төркиягә барып җитә алмаган. Шуңа да Казан журналы татарларны татар мәдәнияте белән таныштыручы бердән-бер мәгълүмат чыганагы булып торган. Bala çaqdan qaysı bir nəsələrini bilib istik. Aytik, ebilərimiz, enilərimiz indi şürəlini anlatıp kildiler. Hem Saksuk beytin kilep mınglap ciberdiler bizge. Lakin yartılar şimdi. Barısın aytip bitirenmiler Saksuk beytin. Lakin şürelerinde anlatalar gınaylar. Şu kapılar, mene hazır ikinde kapılar tıkayının yazgan kiliş tügül. Elbetalar Gaplar Tukay'dan alda kelganlar. Gaplar Tukay'ın yıllarda Türkiye'de bu naralar. Yani bu şöyle köpek hem Saksuk hem başka şiirler, edebi eserler kimler yazan, niçik yazanlar bu jurnallardan bir yakşı etip öğrendik. Türkiye'nin 3-нче иң зур шәһәрендә, бу каланың нәкъ уртасында әнә шундый кибет эшләп килә. Бәгъзәт абый горурланып сөйли. Безнең кибеттә яңгырап торган татар көйләрен ишетеп, Европа кешеләре хәйран кала. Җырларны яздырып алып китүчеләр дә була ди ул. Булдыра алганча татарлыкны саклый алар. Ел сайын булмаса да, Тукай көнен үткәрәләр, Мәхмүд Галәүнең Мөхаҗирләр китабын латин язуы белән бастырып чыгарганнар. Бәгъзәт абыйның күңел түрендә йөрткән иң зур хыялы исә Баһадир улының татар кызына әйләнүе. Бу хыялы чынга аша күрсен. Tatar bulsa indi. Каян аласың, аны каян табасың? Bilmem. Karar biz. Bundan yeki Kazan'dan. Kararga gerek. Kilirge gerek Kazan'ga.